Әйләнә тирә мөхит, мәктәп һәм гаилә. Телне саклау һәм үстерү өлкәсендә әлеге институтларның роле аеруча зур. Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә әзерләнүче Тел сагында проектының бүгенге чыгарылышы мәктәпләребез турында. Хәерле иртә, эфирдә Тел сагында сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Күптән түгел генә Татарстан Дәүләт Советында булган утырышта республикада татар сыйныфларының бик аз булуы турында мәгълүмат җиткерелде. Республикабыздагы 874 мәктәптә укыту урыс телендә алып барыла. Шул ук вакытта 600 мәктәптә төп укыту теле булып татар теле санала. Соңгыларында аерым фәннәр рус телендә укытыла. Давайте мы эту работу не отдадим просто муниципалам и самим родителям. Министерство образования должно активно вовлекаться в эту работу. В 2022 году Зеленодольск мирный, 8 первых классов, это новая школа введенная, татарского класса обучения нет. Нижнекамск, введенная новая школа, 9 первых классов, 1 класс с татарским языком от 9. Альметьевск, Адамнар, 6 первых классов сформировано, всего 1 класс с татарским языком обучения. Набережные Челны 11 первых класс комплектов и татарским языком обучения 2. 2018 елгы үзгәрешләрдән соң туган телләр турындагы кануннарга төзәтмәләр кертелгәч, ни кызганыч, туган телләр гариза язып кына укытылуга кайтып калды. Беренче сыйныфка укырга кергән баланың тел белү-белмәү язмышын әти-әниләр бер бит гариза аша хәл итә. Шуңа бүгенге көндә барлык мәктәпләрдә дә татар телендә тәрбияләү дигән аңлатма хөкем сөрә. Татар телендә тәрбияләү ул инде тулысынча татар телендә татар телен аңлату дигән сүз түгел. Шулай бит? Әйе. Бу инде ике телдә дә сез аңлатасыз. Күп очракта Чөнки бала бит инде менә рус телле бала. Ул татарча аңламый дигән сүз. Укытучы мәҗбүр була инде татар телендә түгел, рус телдә аңлатырга. әйе. Татарстанда яшәп татар телен белмәү, мантыкка сыя торган хәл саналмаса да, бу вазгыять бүген инде норма санала. Уйлабрак караганда татар телен аңламаган, белмәгән балага киресенчә татар сыйныфын сайлау мәслихәт кебек. Киресенчә эшләү, үзеңнең балаңа күрәләтә зыян салу, үзең яшәгән республиканы санламау, яратмау була түгелме соң? Икенче төркемдә бит алар татар телен өйрәнәме, юкмы? Әле бу бит билгесез. Мин нәрсә генә сезгә әйтә алам, индивидуаль ата-ана белән эшләү андай бер юк. Әти-әни татар теленнән уттан курыккан кебек курка килеп чыкты. Өстәвенә укытучылар да артык сүз әйтүдән сакланалар. Әби-бабаларыбыз әйтмешли, ана сөте белән кермәгәнне тана сөте белән керми инде ул. Балаларга татар телен русчалап өйрәтәләр булып чыкты. Шулай дөрес имеш. Ләкин татарчалы русчалы дәреснең файдасы буламы соң? Бу сорауга һәммәбезнең үз җавабы. Алай дисәң, татар телен хөрмәт иткән, кирәкле, әһәмиятле дип санаган әти-әниләр дә бар бит. Икенче номерлы татар гимназиясында барлык фәннәр дә татар телендә укытыла. Хәтта ОГН да укучылар ана телебездә тапшыра. Үзем җәмгыять белемен, математиканы, татар телен татарча бирдегенбез. Әти-әнинең башында һаман да шул бер балык башы. Фәннәр татар телендә укытылса, бердәм дәүләт имтиханын тапшыра алмыйлар имеш. Кыйынлык булмавын, шулай ук безнең 2019 елда укучыбыз Багавиев Рамил 399 бала бирде имтиханнарын. Булдырган кеше булдыра, булдырмаган сәбәпләр эзли. Белемле тел дип тормый. Ике телдән күбрәк белгән кешеләр менә деменция, афазия кебек чирләрдән шушы чир куркынычларыннан алар азат ителә дияргә мөмкин. Чөнки баш ми андагы теге нейрон бәйләнешләр алар күпкә яхшырак эшлиләр. Ике яисә күбрәк телләр белергә кирәк, бигрәк тә туган телне беренче чиратта. Татар телен рус һәм инглиз телләре белән бер дәрәҗәдә өйрәтү өчен дип ачылган күп телле мәктәпләр әлегә башкалабызда һәм республиканың берничә зур шәһәрләрендә генә эшләп килә. Замана таләпләренә туры китереп ачылучы ул мәктәпләр республиканың барлык төбәкләренә дә барып җиткәнче туган телен белүче яки белергә теләүче укучылар күпме булыр микән дигән сорау гына күңелгә тынгы бирми. Ахыры, хәерле булсын дип телик.